Телевизор караучылар. Бүгін 19 май күніне тур келген жұмға ертесінде сіздің білен тур эфирден мен Назым Сафаров болырмын. Әлі қайшаңына біз татарлар үз кинобыз жоқ деп кемсініп, үзі-жүбізден қанағатсыздық білдіріп яшы едік. Чөнки бүгін біз сәңғатының бұл өлкәсінде де үз сүзімізді әйтірге, көңілге тиятырған фильмлер ішлерге үйреніп келеміз. Шушы көннәрдә Казанда булып узган чираттагы яңа татар фильмының премьерасы нәкъ менә шул хакта сөйли. Бүген без студияга әлеге фильмны төшерүдә турыдан-туры катнашкан кешене кунак итеп чакырдык. Миләүшә Ләбиб кызы Айтуганова 1963 елның 5 апрелендә Казанда танылган шагыйрь, җырлар авторы, радиожурналист һәм композитор Ләбиб Айтуганов гаиләсендә туган. Казан дәүләт университетының журналистика факультетын тәмамлаганнан соң радиода эшли. Аннары Татарстан дәүләт радио комитеты рәисе урынбасары, 2002-2016 елларда Яңа гасыр телерадиокомпаниясе җитәкчесе урынбасары булып хезмәт итә. 2017 елдан башлап Татар кино дәүләт бюджет оешмасы директоры. Казан дәүләт мәдәният институтының кино һәм телевидение режиссурасы кафедрасы мөдире, профессор. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Хәерле көн Миләүшә ханым. Хәерле көн. Иң элек сезне уңышлы фильмыгызның 820 километр фильмының уңышлы тәкъдим итү белән тәбрик итәм. Бу безнең татарда бик сирәк була торган күренеш. Татар халкында әйме. Ләкин ул булды, бөтен кеше, тәнкыйтьчеләр дә, тамашачылар да, туганнары да, якыннан катнашкан кешеләр дә бөтенесенең фикере бер иде. Фильм бик яхшы килеп чыккан. Аллага шөкер. Әле мин хәтерлим, шушы студияга килгәч сез берсендә әйткәнегез менә Әмирхан ага Енекинең әсәрләре буенча кино төшерергә җыенабыз дип. Ул булып та чыкты инде. Безгә генә шулай тоелдымы, әллә сезгә озак вакытта төшерелде шикелле бу фильм? Бу арада бит әле Әмирхан Енекинең төшергәнче без тагын берничә классик әсәрләрен экранга чыгардык һәм алар хәзер үзенең тормышы белән яши. Мәсәлән, мин беренче елны килгәндә ул вакытта Мулла фильмы бар иде. Аннан соң без Галимҗан Ибрагимов әсәренә нигезләнеп, Алмачуар әсәренә нигезләнеп Тарлан фильм төшердек. Аннары тагын бер Сөмбел, Монсын Зифа Кадырова әсәре. Аннары менә берничә ел рәттән безнең шундый уңышлы премьералар Исәнмесез фильмы, беренче ел балалары Мөхәммәд Нагдиев. Һәм менә инде соңгысы бу Әмирхан Еники. Чираттагысы дип әйтәбез. Быел булган инде. Хәзер без әлбәттә тагын әзерләнәбез. Минем гомумән хыялым иде 10 әсәрне экранга чыгару. Классикларны. Чөнки татар әдәбият классикларының әсәрләре ул бүгендә актуальлыгын югалтмый һәм миңа калса бүген әле икенче күзлектән карасаң, бүгенге заманча күзлектән карасаң, алар тагын да актуаль әле. Чөнки менә бу 823 километр фильмдан да бит инде Әмирхан аганың 3 әсәре нигездә бу кем җырлады, аны бөтен кеше белә инде, чөнки ул мәктәп программасына кергән, бер генә сәгатькә һәм моторлык. Өчесе дә минемчә үзәккә үтәрлек, үздә яшь чыгара торган. Яшь чыгара торган һәм аны әлбәттә күп кеше укыган, аны татар милләте горурланып укый, чөнки анда тел байлыгыдан да, гомумән эмоция, фикер тыгызлыгы. Һәм без бу 3 әсәрне алганда сценарийга әлбәттә бу миңа калса бу берникадәр ул риск дигән сүз, чөнки курыкмадык инде, ләкин андый шикләнүләр булды. Бу сценарийны мин Валерия Байкеева дигән сценаристка биргән идем, чөнки менә бу 3 әсәрне берләштереп, бер сценарий кирәк. Әлбәттә без аны бүгенге көн белән бәйләдек. Һәм бу сценарийны мин алгач, инде мин укыдым да, мин шаккатым ничек шул 3 айрым әсәрне шул бер фильмга керткән икән бу Валерия. Ул аның әтисе Рифат, ул татар, ул үзе Ростовта яши, ул әлбәттә ул безнең милләтнең бер вәкиле.
Һәм инде ул укыгач бу өч әсәрне Миләүшә бу искиткеч әйберләрди, аны әлбәттә менә шул бер җипкә салып аны эшләргә кирәк дип. Һәм мин бу сценарийны алгач Ирек Хафизовка шалтыраттым. Әйтәм, Ирек, без Ирек белән сөйләшкән идек. Без 41 ел балаларны төшергәч, мин әйтәм, әйдә үзең дә режиссер буларак катнаш, әйтәм, сиңа хәзер кирәк, син бик күп фильмнарда я директор, я актер, я кастинг директор, актерлар белән эшли торган. Менә шундый теләгең юкмы, әйтәм, режиссер буларак үзеңне күрсәтергә. Сценарийны алгач, ул килде, күзләре шар булды, Миләүшә әби, мин моны кыймыйм, моны төшерергә ди. Чөнки ди монда бәйләнәчәкләр ди, чөнки өч әсәр ди, аны бит инде аның туганнары да үзләренчә күрә бит инде. Һәрбер кеше әлбәттә инде әтисенең әсәрләре булгач та аның Флора апаның кызы үзенчә күргән инде. Мин аны күзәтеп барам, һәрбер кеше, һәрбер автор менә укыганнан соң ул үзенә ничек тоела, шулай күрмәсә экранда, ул канәгатьсезлек ничектер күрсәтә. Мәсәлән, субъективлык бу чакта беренче планга чыга. Менә Зифа Кадырова Сөмбелне карагач, ул минем әсәр түгел диде. Баксаң, ул Үзбәкстанда да, бездә дә бик уңышлы гына барды. Һәм фильмны ошаттылар, чөнки анда мелодрама, ул бит инде безнең татар халкына ошый. Инде хәзер Әмирхан Никәгә килгәндә, әлбәттә безнең команда тупланган иде инде. Һәм икенче режиссер Әмир Гаскаров, ул менә кино эшендә ул бөтен әйберне белә, ул кадрны куя белә, ул камера белән эшли белә, ул монтаж ясый. Гомумән алганда шундый бик шундый хәзер инде бүгенге көндә мин уйлыйм, менә яшь режиссерлар арасында иңнәрнең иңе инде. Менә чөнки ул бөтен әйберне үзе эшли белә. Аңа ярдәмче дә кирәк түгел, кай вакыт ул үзе алып бөтен әйберне от и до под ключ бирә. Һәм Ирек Хафизовка бу әлбәттә бик әйбәт тандем булды, чөнки Әмир ул менә шул кинога кагылышлы бик күп нәрсәләрне үзенең тәҗрибәсеннән чыгып эшләде. Ирек инде менә шул тел байлыгы, актерлар белән эшләү һәм гомумән теге концепциясе ул инде Ирек өстендә иде, чөнки ул татар телен шәп белә, ул бик яхшы тәрҗемә итә, ул площадкада шунда ук төшергәндә, шунда ук кайбер тәрҗемәләрне кыскартып, анда үзгәртеп, шундый редактор буларак та бик шәп эшләде һәм актерларны өйрәтте, ничекне дөрес иттереп сөйләргә, ничек. Чөнки актерлар да без сайлаганда төрле театрлардан, театрдан менә күп кенә актерлар төрле җирдән җыелган һәм алар белән әлбәттә менә шулай күмәкләшеп эшләү ул үзе бер осталык. Әле актер булмаганнар да бар шуның арасында. Актер булмаганнар да бар, чөнки безнең анда бит инде массовкалар да бар. Һәм кайбер сәхнәләрдә гади генә бер кеше кирәге. Аннары тагын бер әйбер, мин үзем дә, мәсәлән, егетләр белән сөйләшкәндә әйтәм, әйдәгез әле ничектер яңа йөзләр сайлыйк әле. Чөнки безнең теге фильмга һаман шул бер үк кешеләр катнаша һәм шундый фикер туа тамашачыдан, неужели бездә бердә актерлар юк инде? Һәм инде менә без 41 ел балалар һәм 823 километрда безнең мәсәлән Кореев театрыннан килеп керделәр, бик матур гына егетләр, алар теге экранга караганда да Голливуд кебек. Мин бик шатланам, сөенәм, чөнки менә бу яңа йөзләр алар туландыра һәм безнең кинематографны үстерә генә. Мин шулай булсам, без бит инде бер авызыбыз шүпрек кеште, Болгарның җылы җилләре белән, име? Шуннан соң без салкын суга да эрә башладык. Бөтен нәрсәгә шикләнеп карый башладык, инде булмас дигән фикерләр дә килә башлады башыбызга, име? Ләкин менә бу сез санап киткән фильмнар барысы да шуннан да алар теге сан өчен генә түгел, алар бит фестивальләрдә бүләкләр алган кешеләр, танылган фильмнар дип әйтәбез инде булар, име? Җәмәгатьчелек тарафыннан танылган. Менә Тарлан фильмы, менә мин әле кайттым гына Бурятиядан. Без анда балалар өчен фестиваль оештырылган, менә шунда үзебезнең Тарлан фильмның халыкара конкурска биргән идек һәм без 2 приз алдык. Димәк, менә читтә чыкканда, әгәр анда бәялиләр икән, әгәр син 2 приз аласың икән, анда мәсәлән балалар жюри бу күрсәткеч инде. Бу
күрсәткеч, әлбәттә. Һәм шул ук Тарлан фильмы ул күп кенә фестивальләрдә инде хәзер аны беләләр һәм Казахстанда үз ягыннан без бит инде аны бергә төшердек. Казахстан, Татарстан, Казахстанда үз ягыннан фестивальләргә бирә. Бездә менә бу ике ил бергә төшереп шул ук вакытта бу фильмны бөтен дөньяга күрсәтергә омтылыш булса, нәтиҗәсе дә бар. Менә Тарлан фильмның бүгенге көндә уже 9 приз бар. Субханалла. Әйе. Шуңа күрә монда миңа калса күп төшерергә кирәк, чөнки күбрәк төшерәсең, шул кадәр сыйфаты да үсә. Шуннан да сан сыйфатка әйләнсен өчен вакыт кирәк булды, әйме? Вакыт кирәк булды. Менә бу татар фильмы нәкъ шундый булырга тиеш дип әйтә аласызмы? Менә Сөмбел, Тарлан, Исәнмесез, шуннан без 41 ел балары, әйе. Әпипә бар әле Мулла, әйме? Булар менә татар фильмы шундый булырга тиеш. Татар фильмы төрле булырга тиеш. Миңа калса монда теге ниндидер менә сталь сугып менә мондый булырга тиеш дип әйтерлек сүз кирәк тә түгел. Чөнки менә мәсәлән Әпипә ул музыкаль комедия. Ул безнең гомумән татар кинематографта беренче музыкаль комедия, мен комедия югы. Ну шул дәрәҗәдә төшергән дип әйтәм инде. Аннан соң мәсәлән драма кирәк. Монда икенче сорау туа. Менә бу бәхәс милли республикаларда бара. Буратиядә дә нәкъ шул турында Тогерәкстә булган иде һәм без анда бәхәсләштек. Нинди булырга тиеш милли кино? Милли. Менә нинди булырга тиеш татар киносы? Милли татар киносы. Һәм миңа калса, минем үземнең фикерем бар. Мин аны анда әйттем. Әйтәм, җегетләр, әгәр сез кинога төшергән, сез ниндидер экранга күтәргән проблема һәм ул әйтик бер кешенең тарихы сезнең милләткә генә түгел, Бурятиягә мәсәлән, Якутиягә, Башкортстанга, татар кешеләренә генә түгел, гомумән менә дөнья күләмдә әгәр кызык икән, бу сез сөйләгән экранга биргән сез тарих, димәк, сез үз максатына ирештегез. Чөнки монда беләсезме, бу ике яклы проблема. Әгәр без татар телендә генә, безнең милләт кешеләре өчен генә Үз казаныбызда гына кайнаса, әйе, без үсмәячәкбез. Чөнки безгә чыгарга кирәк. Менә ни өчен Тукай ул бөтен дөньяда танылган шәхес. Әгәр без аны инглиз теленә, немец теленә һәм алман теленә һәм француз һәм башка гарәп телләренә тәрҗемә итмәсәк, аны белмәсләр. һәм ул үзе дә Уральскийга барып рус мәдәнияте белән танышмаган булса, үзен үсмәгән булса, ул да Тукай була алмас иде, без белгән Тукай була алмас иде. Шуңа күрә минем фикерем нинди? Әгәр без менә дөрес иттереп ниндидер тарихны менә шулай экранга чыгара алабыз икән, профессиональ осталык. Әлбәттә, анда инде безгә профессиональ кадрлар да кирәк. Ул теге бик үзешчән генә кино булмасын. Әлбәттә, без инде ниндидер сыйфатка киноның үзенең таләпләре бар. Ләкин иң беренче чиратта бу кызыксындыра икән, дөнья тия икән, менә күңеленә керә икән, йөрәгенә тия икән, димәк, без дөрес юлда. Инде анда күп кеше әйтә, менә татар теленә генә анда безнең гореф-гадәтләр булсын. Ярый, без өчпишмакларны, түбәтәйләрне, сабан туе гореф-гадәтләрен күрсәтербез. Ләкин әгәр ул шул дәрәҗәдә генә булса, һәм без аңлый торган гына әйбер булса, ул безнең өчен генә. Безгә безгә татар кинематографны үстерергә кирәк халыкара дәрәҗәсенә. Шуңа күрә инде төрле илләр белән менә шул копродукция дибез инде бергә төшергән фильмнар, алар безнең өчен яңа базар бирәләр, рынок, кинорынок. Менә мәсәлән, Тарлан фильмы Казахстанда да, Татарстанда да, Россиядә дә, тагын төрек илләрендә дә. Мәсәлән, аны алдылар Төркиягә прокатка алдылар. Әле булмаган, ләкин бездән уже хокуклар алдылар. Сөмбел Үзбәкстанда күрсәтелде. Анда бөтен кеше белә ул Сөмбелне. Бит үзбәкләр, казаклар, алар бит әле саны буенча татарлар гына түгел. Безнең фильмнарны анда беләләр. Менә нәрсәгә омтылырга кирәк нәкъ шуңа. Миләүшә ханым, без шуннан да фильм төшерергә өйрәнеп җитеп барабыз, Аллага шөкер, сөенеч. Менә бу фильм төшергән фильмнарыбызны кешегә җиткерү дип әйтәбез инде, әйме? Җигереп барып карарлык дәрәҗәгә кайчан ирешә алабыз? Шундый нигә? Бик яхшы сорау. Менә мин чагыштырам Якутия белән Татарстанны, нәкъ менә шул кино өлкәсендә инде. Якутиядә халык нык карый.
якут телендә төшерелгән фильмнарын. Алар сусаганмысың. Менә 10 ел дәвамында анда әгәр яңа якут телендә яңа фильм барлыкка килә икән, бөтен кеше аны карарга тели һәм омтыла. Бездә алай түгел. Мин уйлыйм, монда менә театр бит инде шул дәрәҗәгә килеп җитте бит инде, аны бөтен кеше карый һәм бөтен кешегә театр кирәк. Менә безнең әле бу процесс бара гына. Бу сәнгатькә ияләшү процессы бар, әйме? Ияләшү юк. Менә хәзер әкренләп Безнең ияләштерәбез. кызлар кияү күргәнмени. Шулай. Кино булмагач, әлбәттә кеше бит инде. Ну, сәй монда гына төшергән нәрсә инде. Юк, бармыйбыз. Безнекеләр театрда да күрәбез, без артистлар нимә? Кирәк түгел диләр. Ансын гына лучше без Голливуд булгандан Голливуд киносын карыйбыз. Хәтта безнең Россия фильмнарына да шундый бит менә мөнәсәбәт. Менә Россиядә Кияү үзебезнеке кызлар. яратмыйлар. Нигәдер менә яшьләр йөрмиләр ул киноларга. Шуңа күрә мин уйлыйм, монда менә безнең менә бу классика әсәрләрен экранга чыгару, бу беренчедән мәктәпләргә, мәктәп программасына кергән әсәрләрне төшерү һәм алар менә әкренләп ияләштерү мәктәп балаларыннан башларга кирәк. Аннан соң инде бәлки ниндидер өлкән кешеләр алар киләләр. Чөнки алар укыган аны, алар беләләр ул әсәрләрне. Ләкин безгә өлкән кешеләр белән генә булмый бит эш итәргә. Дәвам итә. Әйе. Эшләрне татырга кирәк. Яшьләрне тартырга кирәк, кызыксындырырга кирәк. Кызыксындыру өчен нинди кино булырга тиеш? Яшьләрне кызыксындыру өчен ул заманча булырга тиеш. Һәм аның темасы яшьләргә театрга булырга тиеш. Менә шулай эшләсәк, әлбәттә без аны үстерәбез. Әлбәттә, фестиваль, мөселман киносы фестивале турында айрым сөйләшергә кирәк булыр инде, алар берсе якынлаша төшкәчме. Ләкин бу очракта мин быел сез төшергән менә бу уңышлы фильм ул фестивальдә катнашамы дигән сорау белән чикләнмәкче булам. Катнашыр инде режиссерлар теләген белдерделәр, алар хәзер инде заявка бирделәр. Менә кайсы программага безнең комиссия алыр, ансы инде миннән тормый. Безнең бит инде сайлау комиссиясе бар, алар туплап, менә шул һәрбер программаны туплап, анда инде ел сайын берәр татар фильмы керә инде. Әгәр теге сыйфаты буенча теге халыкара конкурска азрак барып җитми икән, алар инде милли конкурска аны тәкъдим итәләр. Менә шундый теге, әлбәттә, бу фильмны фестиваль кысаларында бөтен кеше караячак, чөнки без аны бер тапкыр гына күрсәттек. Бу ябык показ булды, бу премьер. Икенче сорауга җавап бирәсез. Кая карап була дигән. Бу премьера түгел иде. Без аны шунда ук әйттек. Бу премьера түгел, бу ябык показ, бу фокус группа. Менә ничек сез кабул итәсез? Аннары инде әлбәттә ниндидер үзгәрешләр кертергә кирәк булса, әле вакыт бар. Аннан соң фестивальләр була. Әлбәттә, Казан фестивале гына түгел. Бу фильм белән без менә хәзер Оренбургка бирдек, анда зур фестиваль бар. Санкт-Петербург, Мәскәү һәм төрле фестивальләрдә, бәлки халыкара фестивальләрне караштырырбыз. Әле фильм менә әзерләнеп кенә килә. Менә аны бит әле инглиз теленә тәрҗемә итәргә кирәк, бөтен кеше карасын өчен. Менә шуннан соң гына инде без аны белән прокатка чыгабыз. Гомумән алганда, менә бу без алдагы сөйләшүдә яңгыраган фильмнар исемнәрен әйттек инде. Аларны хәзер без әкренләп, татар киноның сайты бар, анда онлайн кинотеатр бар. Әкренләп бөтен фильм. Һәрбер кеше аны карарга. Рәхмәт. Шулай булса, алга таба да кызганычка каршы тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Марсель Пруссоларына күчәбез. Сезнең төп сыйфатыгыз үзегезнең? Оптимизм. Иратлардагы сез югары бәяләй торган сыйфатлар. Акыллы һәм юмор кешеләрне яратам мин иратлар арасында. Менә юмор хисе көчле булса, миңа бик рәхәт. Хатын-кызларда нинди сыйфатлар? Хатын-кызларда менә хатын-кыз дус була белсә, дус. Менә шул хатын-кызларны мин. Кеше белән дә, ире белән дә, балалар белән дә. Дустана рәвештә яшәсә. Зур җитешсезлегегез үзегезнең, иң зур җитешсезлегегез. Мин бит сарык, Овен. Миңа менә тынычланыр өчен 7 тапкыр санарга кирәк. Мин шулай кабынып китәм. Сезнең өчен иң зур бәхет? Балаларның уңышлары, менә шулар белән бергә яшәү һәм әни янәшәдә булса, мин иң бәхетле кеше. Амин, шулай булсын, һәр вакытта да тормышның тәмен тыеп, бәхет булып яшәгән насыйп булсын, Миләүшә ханым. Уңышлар уйлаш булсын сезгә. Бик зур рәхмәт тапшыруга килүегез өчен. Зарлану айрым кешеләрнең генә түгел, бөтен милләтнең үсешенә зыян сала дип раслый белгечләр. Алга карап, рухланып яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.